Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Шәһәр яңа корга күмеләм. Коммуналчылар кор явуга әзер идеме? Ватылган баскычлар, язылган диварлар, караңгылык, чалылар, җир-асты кишүләре коточкыч фильмнардагы урыннарны хәтерләтә дип шаңсуга. Кыш бабай һәм бүләкләр, чалыш мәкәрләре Балкыш мәктәпкәчә учреждениесендә үзенчәлекле балалар өчен хәйрия чарасы оештырдылар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 114 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусын тагын 13 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 14 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 44,072 очрагы билгеле. Аларның 37452 терелгән, 97се узган тәүлектә. Чаллыда бүген кар чистарту көне булды дисәң дә ялгыш булмас. Шәһәр урамнарын кардан арындыруга 200ләп техника, 1000дән артык урам җыештыручысы чыкты. Күпләп кар явуга коммуналь хезмәтләр әзер идеме? Теманы хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. Күпләп кар явачагын көттек, әмма шул хәтле күп булыр дип һич тә уйламадык, ди Анна Романова. Азатлык мәйданындагы участокта бер юлы 3 кеше кар көрәп. Көч һәм чыдамлык кына булсын ди. Чаңгы ярышлары буенча элеккеге спорт мастеры. Авыр эш инде. Кар көрәү бит рәхәт түгел, буш чабу тем более рәхәт түгел. Авыр, конечно, эш. Ну тырышабыз инде, самое главное, без нәрсәгә тырышабыз. Зарплата әйбәт алыр өчен, зарплата түләсеннәр өчен. Шәһәр урамнарын кардан арындыруга 1000дән артык урам җыештыручы чыкты. Әйтергә кирәк, эшчеләргә һәр вакыттагыча кытлык сизелә. Шәһәр проспектларында 110ннан артык кар чистарту машинасы эшләде. Йорт эше юллары һәм тротуарларын чистартуга 70тән артык техника чыгарылды. Рамил Тухатуллин әйтүенчә, төшке ашка бүленергә һич вакыт юк. С 7 утра вышли на работу, снега очень много, работы очень много, не успеваем. Очень много снега навалило. Күпләп кар явуы автомобиль йөртүчеләр өчен дә көтелмәгән хәл булды. Күбесе туктаган җирләреннән тиз генә китә алмый интекте. Махсус техника чистартканнан соң машиналар кар өемендә батып ятты. Неожиданно, конечно, в этом году вообще заметает. И, по-моему, обещают еще завтра, послезавтра. Юл чистарту хезмәте һәм идарә итү компанияләре көчәйтелгән режимда эшли. Шуңа да карамастан күп кенә участоклар әле һаман да кардан тулысынча чистартылмаган. Ну, в нашем городе, я бы сказал, довольно-таки чистят хорошо. Вот. Я не знаю, как в сравнении с другими городами, но у нас успевают. Ну, убирают, частенько вот трактор приезжает, да, я смотрю через окно, так убирают, да. Ял көннәрендә һава торышы үзгәрәчәк. Синоптиклар күпләп кар явуын, көчле буран, җилнең секундына 20 метрга кадәр җитәчәге хакында белдерә. Димәк, ялларда коммуналь хезмәтләр өчен эш тагын да артачак. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Ватылган баскычлар, язылган диварлар, караңгылык, Чаллыда җир-асты кишүләре коточкыч фильмнардагы урыннарны хәтерләтә. Шәһәрдәшләр бу проблемага инде беренче тапкыр гына игътибар итүләрен сорамый. Аерым алганда, чаллылар йорт төзүчеләр тукталышында җир-асты торышыннан канагать түгел. Тулырак хәбәрчебез материалында. Йорт төзүчеләрнең җир-асты кишүенә ихтыяҗ зур булуында күз алдына китерүе кыен. Бирдә кешеләр даими йөреп тора. Сәүдә нокталары эшлим тирә-юньдә җир-асты күптән ташландык булуы турында сөйлиләр. Шәһәр халкы бирдә фаҗига булганнан соң гына проблемага игътибар итәрләр дип борчыла. Скользкие лестницы. Идти самим тяжело. С такой-то лестницей. И тут эти все сломанные лестницы. Для женщины с коляской здесь очень тяжело спускаться. Пандус еще вот в этом году сделали, как сказать, обновили, но лестницы скользкие. Вот идти зимой очень скользко. В некоторых местах отлично сделано хорошо, а в некоторых местах ужасно. Ну, конечно, вандалок надо остановить. Шәһәр администрациясында проблемалы җир астуы турында беләләр, әлегә хәл контрольдә дип аңлаттылар. Әмма башкарма комитет күп еллар инде ремонтка акча таба алмый. Сейчас идет поиск источников финансирования для проведения капитального ремонта данного подземного перехода. Приносим извинения за временное неудобство. Әлеге проблема йорт төзүчеләр тукталышындагы җир астында гына түгел, Океан энергетик мәдәният йорты һәм район башкарма комитеты тукталышларында да җир асты авария хәлендә дип билгеләп үтә чаллылар. Моннан тыш әлеге исемлеккә әле 2 ел элек кенә төзелгән автостанция янындагы җир астында эләккән. Шәһәрлеләрнең сүзләренә караганда, вандаллар һәм сыйфатсыз башкарылган эшләр аркасында әлеге объект ремонт таләп итә. Лилия Гатина, Арина Аразова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар.
Әгәр сезнең дә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 номеры буенча көтеп калабыз. Кыш бабай, бүләкләр һәм әлбәттә яхшы кәеф, чалыш мәкерләре Балкыш мәктәпкәчә учреждениесендә үзенчәлекле балалар өчен хәйрия чарасы оештырдылар. Нәниләргә җырлар, биюләр һәм әкият персонажлары белән чын бәйрәм ясадылар. Бу чарада безнең төшерү төркеме булып кайтты. Балалар бакчасында тәрбияләнүче 60 үзенчәлекле бала иске яңа елны чын бәйрәм белән каршы алды. Җырда көтеп алынган Кыш бабай белән Кар кызы да булды. Хәйриячеләр булып шәһәр эшмәкәрләре чыгыш ясады. Алар яңа ел могҗизасын бүләк итәргә һәм яхшы кәеф белән уртаклашырга карар кылдылар. Балалар бакчасына рәхмәтемне белдерәсем килә. Шундый мөмкинлек килеп чыкканга. Әз генә үзебезнең булышуыбыз тигәнгә бик зур рәхмәт. Һәрбер ата-анага шундый балаларны үстергәннәре өчен бик зур рәхмәт. Бәйрәмнән балалар гына түгел, аларның әти-әниләре дә канәгать кылды. Очень рады, пригласили, приглашение пришло, обрадовались, все равно ребенку приятно. Спасибо за такую организацию. В данный садик у меня ходит уже 3-й ребенок. Мы с радостью приходим на все мероприятия, очень нравится. Всегда организация на высшем уровне. Хәйрия чарасы ахырында барлык балаларга да истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәрдә Рәис Биляевның 87 яшь тулуын билгеләп үттеләр. Исегезгә төшерәбез. Рәис Биляев каршында Мишалуда 4 миллион квадрат метрдан артык торак файдалануга тапшырылды. 40 мәктәп, 50-гә якын балалар бакчасы, сәүдә, мәдәният объектлары, азык-төлек һәм эшкәртү сәнәгате предприятиеләре төзелде. Легендар җитәкчене искә алырга шәһәр мэры Наил Мәгдиев, шәһәр советы депутатлары, шулай ук беренче төзүчеләр дә килде. Монумент янында җыелган халык Биляевның истәлекләре белән уртаклаштылар һәм казанышлары турында сөйләделәр. Чара На наших глазах разворачивалась стройка. Мы в то время были еще молодыми. И фамилия Беляев ассоциировалась с чем-то грандиозным, великим, недосягаемым. 70-84 елларга кадәр чаллы тормышы Рәис Биляев эшчәнлегеннән аерылмады. Ул шәһәр төзелешенә һәм үсешенә бәйләп бетергесез өлеш кертте. Нәкъ менә шуңа күрә чаллылар аны әлегә кадәр җылы итеп искә алалар. Рәис Биляев 1996 елда вафат була. Дакар 2022 ралли-марафоны тәмамланды. Нәтиҗәдә беренче 4 урынны Чаллы КамАЗ мастер командасы экипажлары алды. 4-нче булып Андрей Каргинов килде, 3-нче урында Антон Шибалов, Эдуард Николаев 2-нче булды. Ралли-марафонның йөк зачетында Дмитрий Сотников җиңү яулады һәм 2 тапкыр Дакар чемпионы булды. Чаллы ТВ телекомпаниясе да спортчыларыбызны җиңү белән котлый, аларга киләчәктә дә уңышлар телибез һәм әлбәттә алар белән горурланабыз. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева, сезгә күңелле еллар теләп сау булашам, исән сау булыгыз. С 9 по 16 января в ВЦ «Экспокама» распродажа шуб и головных уборов. Женские и мужские дубленки. Акция «Принеси старую шубу и получи скидку на новую».